Suratul Falaq. Taң surəhi. A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu birabbil falaq. Qul. Allah Teala Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e müracaat edip aytdı. A'udhu hıynamıntı falaq. Tаңдың Rabbahınatı. Таң атқан вақыттағы бозоклуктардан бір Аллах Тәаләгә һыйынамын дип әйтте. Мин шарри ма халақ. Һәм бозоклуктардан Аллах Тәалә барлыкка килтергән бөтен мәхлуктарның бозоклыгынан бір Аллах Тәаләгә һыйынамын ди, уларның явызлыгынан. ومن شر غاسق إذا وقب. ومن هم شر بذقلقتردان غاسق إذا وقب. غاسق إذا وقب وقت إنген қараңғылық инген вақыттағы. Қасан Кояш байып караңгылык инген вакыттагы бозоклуктардан. Чөнки без әйтеп үтеп киттек. Бұл вакытта, кояш байган вакытта күп кенә явызлыктар, бозоклуктар эшләнә. Ендәрнең көсәйгән вакыты һәм дә ошо вакытта башланган бүтән булган караңгылык башланган вакыттагы явызлыктардан бер Аллаһ Тәгаләгә һыйынамын. Ва мин шаррин النفاثات في العقد. Hem bozokluqtardan һыйынамын нәффәсәти. Өрүселәрдән, сихырсылардан түйенгә уқад. Түйенгә өргән сихырсылардан бозоклыгынан Аллаһ Тәгаләгә һыйынамын ди. Чөнки сихыр хак. Без шуңа Аллаһ Тәгаләгә ошо сүрәләрдә укып, ошо сүрә Аллаһ Тәгаләнең өйрәткән, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямга өйрәткән сөннәте буенча бер Аллаһ Тәгаләгә һыйынырга тиешбез. Ва мин шарри хасидин иза хасад. Һәм шул ук вакытта бозоклыктардан хөсүд кылган вакытындагы бозоклыктардан. Без белмәйбез, кем безгә карата хөсүд эшләй. Безгә карата көнләшә. Шуңа күрә лә без Аллаһ Тәгаләнән һорайбыз.